Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Леша Фигулина. Исәнмесез бүгенге программада. Бер баланың гомере өзелгән, 18 сабый зыян күргән. Фаҗигадан кай вакыт мөгъҗиза һәм машина өртүченең тиз реакциясе саклап кала. Авариядән тагын нәрсә коткарырга мөмкин? Җан рәхәте бирәм. 90 яшьлек әбиләр лаеклы ялларын күңелле үткәрәм. Баулы пенсионерлары балык тоту серләре белән уртаклашты. Мини-футбол булса да дулкынланулар зур ярыштагы кебек. Әлмәттә ишегалды футболы турниры узды. Спортчыларны алда тагын нинди ярышлар көтә? Әлмәт юлларында быелның 9 айында бер баланың гомере өзелгән, 18 сабый зыян күргән. Хәлакәтләр тәүлекнең төрле вакытында һәм төрле һава шартларында теркәлгән. Автоинспекторлар һәм юл хәрәкәте иминлеге хезмәткәрләре яктылык кайтартучы элементларны кулланырга өнди. Засветись акциясе кысаларында белгечләр беренче сәнгать мәктәбе укучыларына фликерлар таратты. Смотреть налево-направо, не едут ли машины, остановились. Бу тавышны башкалар белән бутау мөмкин түгел. Юл транспорт хәрәкәте мизгеле кадрларга ләкмәде, әмма балаларда калган тәкъсир буенча барысы да сүзсез аңлашыла. Мин кеше үлеменә шаһит булдым. Без Казаннан кайта идек, ә машина басуга очтым. Соңрак йөртүченең вафат булуын белдек. Бу хакта хәтта яңалыкларда да яздылар. Беренче сәнгать мәктәбе янындагы юл киселешенең җәяүләр өчен куркыныч тудыруын Засветись акциясына кушылучылар да раслый. Он начал свое движение, а едет... Бала үз хәрәкәтен башлады, ә машина өртүче аны күрми. Кинәт тормоз тавышы ишетелде. Бәхеткә беркемдә зыян күрмәде. Ринат Габдрахманов узган елларда шаһит булган тарихын тасвирлый. Сабыйның Җәлил урамындагы сәнгать мәктәбе янындагы юлны ничек кичүе турында сөйлим. Авариядән машина өртүченең тиз реакциясе генә коткарып калды. Машины припаркованы и... Талган машиналар артыннан кечкенә бала гел күренми. Игътибарсызлар андыларны бәрдергә мөмкин. Вероятность того, что его могут сбить. Кемгәдер бәхет елмаймаган. Ел башыннан Әлмәт юлларында балалар катнашында 18 юл транспорт хәлакәте теркәлгән. Берсе фаҗига белән тәмамланган. Дәүләт автоинспекциясе һәркемне игътибарлы һәм сак булырга өнди, һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәү кирәклеген искәртә. Бирәк тә кичләрен һәм төнлә игътибарлы булырга кирәк. Автоинспекторлар, юл хәрәкәте иминлеге белгечләре һәм җәмәгатьчелек яшь җәяүләргә кагыйдәләрне үтәү зарурлыгын аңлатырга тырышты. Нужно ли быть заметным пешеходу в темное время суток? Конечно, нужно. Что у вас есть, чтобы быть заметным, девочки? Как вы светитесь? С помощью светоотражающих. Есть у вас на данный момент? На данный момент нет. Үзләре белән фликерлары булмаганнарга юлда үзләре ничек тотарга икәнлеген белешмәлекләр белән бергә тапшырдылар. Кизелешкә килгәндә ул сәнгать мәктәбе планда булмаганда ук планлаштырылган иде. Мәгариф йорты исә әзер инфраструктурага туры килде. Ә хәзер биредә җәяүләр саны артты. Урынны куркынычсыз ясар өчен махсус чаралар күрү зарур. Мы поняли, что, во-первых, наверное, все-таки здесь необходимо... Без шуны аңладык, монда җәяүләр кичүе кирәк. Ике яктан да борылыштан соң машина өртүчеләр тизлекне арттыра алмас өчен ясалма тигезсезлек булдыру турында фикер алышырбыз. Водители не успевали набирать скорость. Бу урыннан нинди үзгәрешләр көтә, анысы ЮХИДИ һәм юл дәресе белгечләре тикшерү үткәргәч билгеле булачак. Ә бер сәгать эчендә Әлмәттән 70-кә якын яшь җәяүлене Ирактан күренеп торырлык иттеләр. Зәй районы делегациясе мобилизацияләнгән якташларда кунак булып кайтты. Егетләр өчен Казан Экспо күргәзмә үзәгендә концерт оештырдылар. Аларга шулай кирәк-яраклар һәм күчтәнәчләр дә тапшырылды. Җиңү белән көтәбез сезне. Зәй районыннан өлешчә мобилизациягә алынучылар янына районнан делегация барып кайтты. Алар бүгенге көндә Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә махсус хәрби әзерлек узалар. Егетләрнең кәефләре яхшы, барысы да сугышчан рухта. Район җитәкчелеге исеменнән ир-атлар алдында Петр Уразайкин чыгыш ясады. Я желаю вам вернуться живыми, здоровыми. Район башлыгы карары белән мобилизацияләнүчеләрнең гаиләләренә ярдәм һәм ярдәм күрсәтү буенча ведомствора эш төркеме булдырылды. Мобилизацияләнгән һәр ир-атның гаиләсе белән шәхси эш алып барыла. Аларга төрле ярдәм чаралары күрсәтелә дип белдерде Петр Сергеевич хәрбиләр белән аралашу вакытында. Сораулар булган очракта шалтыратыгыз дип үзенең телефон номерын да калдырды.
Ватанны саклаучылар өчен патриотик рухта концертта оештырылды. Татарстан дәүләт камера хоры якташ җырчыларыбыз Марат Галимов, Ясмин чыгышлары яңгырады. Зәй районы иҗат коллективлары Кайнар йөрәкләр вокал ансамбле Зәй гырысы коллективы башкаруындагы җырларны ватанны саклаучылар аеруча яратып тыңладылар. Һәр кайсына кирәк-яраклар тутырылган җыелма, күчтәнәшләр һәм укучыларның изге теләкләр язылган җылы хатлары тапшырылды. 17 октябрьдә шулай ук Зәй делегациясе Казан танк училищесында махсус хәрби әзерлек узучы мобилизацияләнгән иратлар янына барды. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Җыр биюләр һәм тамашачылар. Лениногорск мәдәният сараенда яңа иҗади сезон ачылды. Сәхнәдә талантлар парады узды. Лениногорскилар яратып өлгергән иҗат коллективлары иң яхшы номерлар белән сөендерде. Яңа йолдызлар да кунакларны битараф калдырмады. Мәдәният сарае сәхнәсендә коллективлар алмашынып кына тора. Һәр кайда бәйрәм мөхите хөкем сөрә. Тамашачысыз торган залга гүя җан өргәннәр. Артистлар очрашуга ныклап әзерләнгән. Җырчылар, музыкантлар һәм биючеләр яңа программа тәкъдим итә. Үзешчән сәнгатьтә иң актив катнашучыларга Лениногорск районы башлыгы стипендияләре тапшырылды. Конвертларны шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Сергей Семенов тапшырды. Яңа сезон, яңа йолдызлар. 10 яшьлек Булат Касыймов өчен сәхнә 2нче өенә әйләнгән. Кичкенә артист 8 яшеннән халык алдында чыгыш ясыйм, хорда һәм ансамбльдә җырлыйм. Хәзер бар көчен соло башкаруга юнәлдергән. Булат үз җырларын 2 дәүләт телендә башкара. Мода һәм стиль сөючеләрендә таң калдыручылар табылды. Яшь кызлар милли киемнең заманча коллекциясын күрсәттеләр. Кунаклар кашында төрле буын һәм милләт вәкилләре чыгыш ясады. Зал чын күңелдән шатланып артистларны алкышларга күмде. Ата-бабалар истәлеге, сәнгать, иҗат, халыклар дуслыгы, тынычлык һәм мәхәббәт, мәдәният сарае шушы кыйммәтләрне һәм рухи традицияләрен саклыйм. Алда тамашачыларны да, артистларны да күп кенә күңелле мизгелләр көтә. 90 яшьтә балык ширтәме? Әлеге сорауга Баллы районында яшәүче балыкчы әбиләр җавап бирәм. Үмия Хәсәнова яраткан шөгыленә берничә дистә еллар багышлаган. Балык тоту серләренә 2 ахирәтендә өйрәткән. Менә шундый тынлыкка чумып, 3 балыкчы әби сабыр гына кармакларын салалар. Балык нинди җим ярата, көннең кайсы вакытында балыкка килергә икәнен алар яхшы белә. Балыкчы әбиләр арасында иң өлкәне һәм тәҗрибәлесе Үмия Хәсәнова. Үмия апа кармакка балык тоту белән 60 ел мауга. Эшне бетерәм дә йөгерергә торам шунда төшәргә. Иң кызыгы шул. Аннан тартып чыгарганда кызык балыкны. 62 елдан бирле балык тери. Она песига вага ресузиме, значит, нинди вкусный. Зинира апа Сабирова үзе тоткан балыкларын кыздырга ярата. Тоткан мулуңышыннан песиенә, тавыкларына да өлеш чыгара. Балыкка җилсез көнне сайлап чыгарга кирәк ди ул. Балык җилсез көнне дәвлениесе булмаган вакытта каба. Менә бүген күпме балык эләктердегез әле? Мин берне генә эләктердем, ипегә юнап капмый. Гомере буе колхоз эшендә көч куйган Гөлсинә апа Фаишинеда соңгы 3 елда балык тотуга хирсланып киткән. Ул да күршесе Өмия апага йөргән. Идеге вакыт эшләрдән соң ул да күл буена балыкчы дуслары янына ашыга. Силәүгә каптырабыз, камырга каптырабыз, дигән кылым перловкада төшәбез, шулай итеп төрлечә кылай инде, кошагында буш кайтабыз, кошагында арыгын эләктерәбез. Кошагында зур сәдәләгеп кыя ялгыш кына. Нинди балыклар ләгә? Кара балык бар монда, карп бар, карась бар. Үмия апаның Мыраужан исемле песие дә балык ләккәнен түземсезләнеп көтәм. Хуҗасы үзләренчә ул балыкка җыйна башласам, иң сөенгәне дә Мыраужан була. Песие күл буена балыкчылардан алда килеп утырып, аларны көтә икән. Әлбәттә, ишек алды футболы турниры узды. Кубок өчен финалга чыгучы 3 команда көч сынашты. Ярышлар яшәү урыны буенча командалар спартакиадасы кысаларында узды. Моңа кадәр яшүсмерләр клубларыннан һәм шәһәр мәктәпләреннән яшь спортчылар флорболда үз көчләрен сынап карады. Алга табаларны эстафета һәм хоккей ярышлары көтә. Декабрьдә гомуми зачетта җиңүчене билгеләячәкләр. Уенның кызган мәлем. Зур футбол булмаса да яшь уенчыларның дулкынлануы сизелеп тора. Башкача мөмкин дә түгел, спортчылар финалда сынатмаска кирәк. Зур футболдан аермалы буларак биредә матч 45 минут түгел, 12 минут дәвам итә. Спортчыларның санда киметелгән. 11 үсмер урынына монда нибары 5 уйный.
Яшәү урыны буенча командалар спартакиадасы яшүсмерләр клубы шәкертләре өчен уза. Аларның берләшеп җәен футбол, кышын хоккей уйный. Соңгы 20 елда шундый балалар саны 10 тапкырга кимәгән. Белгечләр моның сәбәбен төрле спорт белән шөгыльләнү мөмкинлегендә күрәләр. Яраткан спорт төрен бушлай памптыры һәм экстрим парклардан башлап, түләүле түгәрәкләр, секцияләр, заллар, мәктәпләргә кадәр сайларга була. Әмма ишегалды спорты өчен уңайлыклар каралган. Шуның белән ул җәлеп итә дә инде. Хәзер шәһәрдә ярышлар үткәрелек 20дән артык хоккей тартмасы исәпләнә. Ярышлар символик булса да, җиңүче һәм призерлар өчен оештыручылар медаль һәм кубоклар әзерләгән иде. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең рәсми сайтыбызда таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам, исән-имин булыгыз.